Kene güleytte gelip gittim. Şimdi uzunçelikli bir tarihi sinterga park bunda. Urnaşka mene mato ettirip Kripiska barabız. İyi bilen bunda tiyatrda da indim, tiyatrda bu. Çünkü Sovet Soyuzu tiyatrlarına şoğan indi bu. Güzelinde kiralası indi bunda izleniyor. Kolonnalar bilen. Театр. Театральная площадь. Аккуратный мотор гына. Üstte barelyefler de var hani. Вот. Просто парковая зона, ведь инде таулар артта мотор и крепость. Хужанский крепость. Хужанский Кремль. О, фонтан кырында бек кызыклы статуя тұра. Мына парковая зона тоже бек мотор аккуратный. Но мында дагы инде табыла кишилер. Бар аз гына тәртип буза турган. Вот. Ким бу? Капы кызмы, игратны капы кыз. Кеше мөгүзү белән, аркар мөгүзү белән. Ну, чисто иранский, индийский скульптурага ошогон. Хәзерге современный Таджикистан Нина Виктор Килип вообще индийский статуяга ошогон. Вот. Мына парковая зона и крепость. Крепость инде аңлайсыздар инде бу капитальный ремонттан соң болгон нерсе. Вот. Арковик мощный. Крутой арка. Сөйләделәр инде крепостьнең әллә 5-10 гына проценты калган булган тарихи. Үз вакытында гади халык кем фундамент хаким стенага таратып алып бетергән. Менә бу ни яхшы бу арка бик мотор. Мотор парк. Абзый карап тора бит инде. Менә парковая зона. Бик мотор. Аккуратный прям мында төрле ниләр дә бар сатуга. Фото спешен дигән. Хужанский крепость таулар инде мотор инде. Менә Таҗикстанда иң шаган әйберләр ул таулар. Һәм иң курыккан әйберләр дә таулар. Шул таулар өстендә бит мала юллар салып бетергәннәр. Видео шунда. Менә шундый парковая зона инде мотор гына аккуратный гына Хужанский. Стена астында, менә тарихи стена калган, ул кирпич түгел, теге насыпной форматта. Парк бара бит инде. Өстә ни канатный дорога бар. Жүрсәм можно утырып, маташып карармын жүрүп. Парк, кстати, бик мотор. Аккуратный. Но опять же инде әйтмим, кайбер кешеләрнең тырышлыклары турында. Җыштыручыларга зур рәхмәт инде. Бай парк мотор үзе. Аның менә бу гидроканаллары да бар, но су юк. Су булса вообще мотор булыр, конечно. Современный мотор. Канатканың ниләре тора, что-то йөрмиләр. Хәзер Сырдарьяның набережныйда чыгып барабыз. Монда Сырдарья картада күрсәтә набережный бар икән. Юлын тапсам, чыгармын. Менә крепостька да керербез. Шундый тау өстендә булган инде. Менә бу насыпной дип аңладым мин. Менә крепостьнең өлеше инде бу. Шулай насыпной форматта калган. Паркына гөләйттем, менә монда бик мотор гына агачтан ясалган композиция. Гаҗәеп мотор бу, хөрмәтле дуслар. Телефонда вряд ли күреп булыр моның. Шул кадәр искусный ясалган һәрбер элементын. Субханаллах, вот менә сиңа мә. Бу именно шай агач җыелган. Анары киселгән, ясалган. Әкәмәт монда элементлар күп, вак-вак.
Хотя, по сути, bu Юранда көбек әйбер инде. Но бик ыстай салган. Мен карыйм ичине кирип. Әле куполообразный урыннары да бар. Шушындай 3 беседка. Берсе центральный, икесе боковой. Әле тегендә кирибез, ичинде карарбыз. Карагыз. Никадәр мелкий элемент монда, нинди декор. Вообще супер. Мен сиңа усталык. Кстати, не, üçüsünde 3 türlü resim düşem. Bir gerek yakışa salgam. Subhanallah. Bundan kupalar kirib qarayım. Hürmetli dostlar, mine ko'rasiz endi. Nindi motor park. Acayip motor bunda. Endi qushlar yuri. Bizde olmagan motor qushlar. Tavlar. Kanatlı daraga ishlay boshladi. Kimdir yuri kanatlı daragada. Motor bunda. Şu motor o'rnida Kamali Hujandining trayindi haykali. Аккуратно motor gına rozlar çiçekler arasında kuşlar sayri. Kamali Hujanди ул инде местный шагыйрь булган дип аңладым мен. Важный кеше булган инде. Хәзер әкренләп кенә чыгып карыйбыз сезнең белән Сырдарьяның набережныйына. Менә хөрмәтле дуслар, Сырдарья. Buldum Amudarya'da, mene kızı Sırdarya bitinde. Kanat kıyırı. Bundan tegende kadar bu köprek turistik marşrut. Tege рабочий marşrut bitmesiyim. Аккуратно motor gına ittirip tegende kimdir balık da tuta. Çıp qarığa balıkları var miken çok miken. Basqışını taptım çörge. Bunda buzu da qarap tura meni jabirsin dip. Balık şabzini qarab keldim ben. Balık var mı ekan deb bizde şöyle söylep. Balık var mı deb. Yaqinroqda ko'rib bo'la. Xo'jand shahri mana. Xo'jand bek yaxshi o'rinda o'rnashgan. Bunda suv da var. Tog'lar da ezerek. Yaxshi endi bunda. Ishlarga, yasharga. Assalomu alaykum aka. Что, рыба есть? Рыба есть? А я думаю, сейчас буду снимать, как ты огромную рыбу вытащишь. Было бы хорошо, если снял бы. А, Я только пришел. я думал, ты уже balık bilen сөйлештік бит инде. Моторгына бір мен қарап тұрдым. Ата balık жоқты. Электей 5-6 kilo, 10 kilo da paytayıktı Sovet çağında dey. Şu 90'larda 2000'lerde dey kullana başladılar elektrovod ışıklarına dey. Bütün maluklar neler bitti dey. Şu adağın balık объемы в десятки раз сократился dey. Тем более рыбнадзор толком эшләмей бездә dey. Теге кемдер качып кына урлап йөри ди инде балыкларны. Ты тоже рыбак? Вот, поговорили, я говорю, рыба есть? Нет, говорит. Раньше килограммами ловил. Сейчас, говорит, вообще нету. Ты тоже не ходишь уже, да, на рыбалку? Ох. Откуда? Россия. Москва? Мелиндеманда парк. Там набережный края. Мында көпер. Менә канатка. Менә лодкалар да бар монда. Аккуратно гына торалар. Һәм низдер кешеләргә хәйкәлләр. Махастай Хуҗанди, Бабаҗан Гафуров. Вот. Беләм мисен беләм. Абу Али ибн Сино. Шулар. Диваштич. Томирис. Кешеләр. Когда йөрү
15 самани bir якка, 15 самани икенче якка. То есть 30 самани тора. 30 самани инде ул 260-270 сум. Минем честно әйткәндә, кадәр акчаны тотасым килми. Чөнки ул акчага мин рәхәтләнеп полный обед ташый алам. Вот. Акча башкасына тутырмын. Канаткаларда мен кыш көне йөрим рәхәтләнеп. Карналышкада. Кыйммәтрәк була шул. Монда 1 километрны үтәр өчен 270 тәңкә түләсәң. Туристлар наконец немецләрдер инде. Туйлар. Яшьләр. Минеке генә икесе дә. Барлар әнә мутны киенгәннәр бөтенсе дә. Менә килеп кердем, крепость içinde шундый музей. Вот. Глобус копия работа географа дигән. Глобусны күргәч тә сар зәйләндергәс килә инде, ярамый дигән. Шулай. Азга чуп китерәк кыштылар беренче булып. Нәрсә бар икән монда? Кстати, бу рәсем түгел. Бу Барсадан ясалган нидән? Таҗикстандагы булган мрамордан, таштан, граниттан фреска. Орнамент, мозаика. Да, уста ясалган. Такая Худжанта древней Грецияны күрү миңа барас мәзәгрәк. О! Искандер Македонский, Александр, Дионис, Перфимон, Афина, Гермес, Аид, Посейдон, Зевс. Бу инде Олимпта яшәүче местный крутой знать. Без нәрсә булган икән. Что-то бер аңлатмасы да юк. Инде рабзый орган җайлап тора. Сугышалар. Сугышы барган. Жок үскеле абый. Вот. Үзенчәлекле рәсемнәр. Аңлашылды, дуслар. Монда Александрның әнисе аны тапты. Монда Александр білім ала. Аның укытучысы бит инде Аристотель, буталмасам. Монда Александр типа ней, юноша булып үзенең тормышын сайлый. Монда типа боги Олимпаны благословили. Монда Александр чыгып китте үзенең знаменитый армадасын җыеп. Монда белмим. Так, кайсыдыр падишахны бергән бу монда. Монда тагын ниндидер падишах белән сугыш. В итоге Александрның үлгән инде монда салган. Нигә яраталар Александрны бу Азия ягында? Чөнки Александр бит инде үзенең великий походы белән Таҗикстан территориясеннән үткән. Сөйләр бит инде хәтта ки Искандер күл ул Александрның йөргән күле дип. Менә монда даже мозаика бар. Кайда ул йөргән? Типа. Һәм инде бу халык үзен ассоциировать итә инде. Александрдан калган дип, чөнки Александрдан калган әйберләр булган монда. Типа Искандерның наследниклары кебек хис итәләр. Интересно, карагыз. Гроб деревянный с двумя глиняными сосудами для воды и пищи. Первый век до нашей эры. Менә бу табут. А то кайберләр әйтәләр, гроб ул христианский дип. Җәмәгать исегездә калдырыгыз, гроб ул христианский бер түгел. Аны христианнар уйлап чыгармаган. Вообще, беренче христианнар иудейлар, еврейлар булган. Алар чүпрәктә күмәләр иде, кәфенлеккә төреп. Гроб ул элек-электән килгән, әле христианнарга, мөселманнарга кадәр булган әйбер. Шуңадан аны урысныкы гына дип әйтү, ул зур хата. Ул үзенең белемсезлегенә күрсәтү булып тора. Гроблар уже
Bilmiyorum, yakınca 4000-5000 yıl elek kullanılırgan bulganlar. Kahramoni Tojikistan degan mana bu 6 velik kishi Tojikistonda. Babuzaga basıp qaraya olasiz kimler alır. Yangi Tojikiston tarixi bitindi. İmam Ali Rahmonov munda. Nasıl tarih? Nasıl Sovet çürü? Sovet çürüde bu важный обзор. Turistler de var azıcık. Tanur. Bunda karaga yaramay. Mana eski жерден алып келип ясагандар ушундай bir национальный дом таджиков деген. Ну, булай турмагандарdır инде алар. Чөнки мен көрдüm кайсы таджикларны чыгып турганнар, үйлөрүнө кирип карадым. Бик бай кишилер шой тургандыр мында картинада керек. Вот, карный духовой музыкальный инструмент деген ушундай. Türlü evler bunda. Посудалар комганнар. Менә крепостьнең небетинде. Планы макеты. Ничек буларга тиеш, ничек планлаштырыла. Менә бу совет наверное отдел. Менә бу мен жүргән элек күктән калган насыпный фонд форматта. Мен чекелек булган ел. Zatırlı kaldık pusluklarını toplanlar bütün bunlarında. Bu Karipis havuzunda yol yapıp kebek, karab bulmak kebek. Karipis cevap bulup çıktı. Jürü bulmayı. Strike bara, rimon bara. Emin süteki kolonlaştıran nigemenerge. Kanatkaga. Туда сюда утасым, самони кыймматлы, конечно. Но мен жеберге жатам. Шуңа туякка барам. Канатта кайтачакмын жею. Но жеп этмесер прогулкада болормун, Аллага тапшырып. Отурдум. Мында көрсеңиз диван койгандар. Тажикстанда яраталар энди дивандар, нелер. Тек киттик. Сырдарияны карарга. Менә крепостьне күрегез үстән. Только монда күренмәй, агачлар каплый. Менә шундый яңа мәчет салалар инде монда. Архитектурный стиль не инде. Самаркандского типа. Ә бусы менә крепостьнең тарихи урыны менә бу шунда булган әйбер. Тәк что-то без токтап калдык. Яшьләр йөриләр аста. Hem de туй, фотограф şeyler. Videograflar. Hoppa. Biz barabız divanga oturup tegende arxeologlarımı, stроительlerimi yürüyorlar. Samarkandskiy kupol yasıyorlar hani. Mene hazır nindi texnologiya bilan ishlaylar, ko'rasizmi? Aylik nindi texnologiya bilan ishlaganlar ekan. Вообще қызық. Барабыз горнолыжный курортқа. Кеттік. Крепость. Мұнда қашып мініп бұлайды кіші көрмегенде. Анар электрге генә могут просто. Керекмеген сұраулар нелер. Міне горнолыжка. Мен соқланып гүлейтіп бердім бұл мотор орындарда. Mene ezrek gene kişiler yürüye başladı. Tüpürkümde yok idi. Evet, henetege altı kişinin büstleri tura. Burada restoran karabil kebek salgan formatta. Kupur, Sırdarya suyunun kupur uza. Amudarya'da yürüdüm, Sırdarya'da yürüdüm. İkisini de soğun tutup karadım. Arabız. Hazır üstten. Burada göre olasız. Onda bir meşit de var hani. Şey mükemmel. Tuzluk kanak geliyor kabuk.
Бик мәзәк эшле бу канатка. Тутис барады әкренәя, тутис барады әкренәя. Таулар. Прямо на стадион. Стадион кырында менә дискетный спортивный футбольный площадка. Туристлар бара. Күрә аласыз. Шетел туристлары, немецләр. Кстати, диван торгаш бигрәк рәхәт икән. Треба рәхәтләнеп утырып барасың. Диван өстендә йомшак, удобный спинка. Әзрәк ашыкмыйча рәхәтләнеп тәҗрибә кирәк. Конечно, миңа соннан 3 километр җыю кайтыр. Ләкин барыбер кызык. Сырдарья. Хуҗант. Тренер балаларны өйрәтә. Шулай кирәк, булай кирәк дип әнә. Синдәгедә барасың, монда барасың. Футбол уйнарга өйрәнәләр. Спортны развивать итәләр. Монда менә теннис, монда баскетбол дип ясалган, монысы тоже ниндидер. Менә монда ни уктан атучыларның мишеннәре тора. Тегендә беговой комплексына йөгерүчеләр бар, әзрәк чабып йөриләр, бигуннар. Монда тагын теннис. Вообще теннисны яраталар. Монда тагын футбол. Монда тагын футбол. Тегендә тагын теннисный корт. Монда ледовый дворец хашаган. Бассейн микән бу. Ну, монда бик зур спортивный кластер формасында ясалган бит инде спорт мәшгульләнү өчен. Пробежка бара, яшьләр йөгереп йөриләр. Монда талап торалар укытучының да, тегеләй кирәк, булай кирәк дип. Монда бик зур монумент бар. Опять Исмаил Саманидер инде ул. И яска таба каскадный форматта әнә төшә баскычлар. Клумбалар, анда карап китербез. Бик матур күренә. Анда күрербез. Вот. Монда укчылар аталар. Школа Лука. Менә монда агачлар арасында мишеннәр торган, ул күренми. Тияктан барганда күренә иде, чүп китереп аталар, төшеп җибәрәләр. Монда яшьләр уктан аталар. Аташалар. Буларның хәзер гимнастика китте. Заптырап калгандыр, нишләп теннисның шу кадәр площадкалары күп дип җавабы гади, чөнки Имам Али Рахманов үзе теннисны бик нык ярата. Шуңа тенниска монда инде аеруча игътибар ясалына бит инде. Теннис уйнарга кешеләр күп икән монда. Большой теннис. Площадкада менә ике кыз бар. Теннис уйныйлар. Теннис вообще кызык уен на самом деле. Бик күп көч кирәк аңа. Йөгергә дә кирәк, сугарга да кирәк, карарга да кирәк. Теннис үзе кызык уен. Мин уйнап караган бар бер-ике мәртәбә. Йөренәсем килә шуннан да бер вакыт. Теннис уйнарга өчен беренче площадкада. Шуңа авылда тору мине бераз ардырды. Шәһәрдә андай бер бит инде более возможно. Иначе уйныйлар так. Тык. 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 Мин кебек уйный икән бу. Монда менә площадка ни зур тенниска кешеләр җыелып карап утырасыннар өчен. Йөреп төштем. Бигрәк әкрем бара. Ну теге прогулочный булганга инде. Ашагасы юк. Әзрәк укачы биттә башлады мин соң вакыт машинада дагын. Бой бердә дә хәзер әйдәгез шушы парк кебек әйберне күреп китик. Һәм беләсезме берничә бер нәрсә менә мин бит теге трассаларда, тауларда йөргәндә аптырыйдым, монда сарыклар мишәйтеп йөриләр дип. Көтү. Беләсезме нәрсә, күрсәтәм. Шәһәр уртасында, главный паркта сарыклар йөри ашап. Үләнне. Беркем дә бәйләмәй, беркем дә карамый. Сарыкларның, конечно, курдюклары мощный. Шундый мощный курдюк сарыканчык бәйлән булсын. Йөриләр ашап. Әле монда бер-ике бозауны күргәнем, алар киткәннәр уже. Шәһәрнең централь паркында. Менә бит инде ни
Канатная дорога. Это бассейн. Swimming pool деген. Bu İsmail Samoni. Yanında tamam mozaikalar. Buxaralar, Samarkandlar. Öte yoqqa шығырға. Мында шыққанша мында қарап алайық әлі. Исмаил Самонина. Таджикстанда самый популярный связь ол мегафон. Ең популярный памятник ол Исмаил Самони. Bütün жерде ол. Алардан особенно 100 Самонинде түшкен ол. Ошолай шәһәрдән күренеше бу якка. Бу якка. Мында тагын бер стеллы бар әле. Ни формасында. Таш. Татарча була инде ул. Корона урысча. Ике арыслан как всегда. Ул стеллага барып йөрдем, мен аны күрмим инде мин. Айрым. Әле якка якка да чыгасы бар. Ne balıkçı jigit paketi күрсәтте, мактанып алды. Ну, вак инде балыклар. Ну, хотя бы нәрсә тоткан. Тилей буш түгел. Менә барабыз күпер буйлап. Менә самолет артта калды. Яшьләр, студентлар йөри. Флаг инде, как всегда. Азида флаг ул обязательно тема. Анын yanına барып келебиз көрүп. Набережный көпірдің буягынан чыктым. Таулар, шәһәр, менә байрак герб. Инде небездин флаг. Көрүп китербиз икисин якынрактан. Менә байрак бит инде. Милли герб. Hozir bunda şey qarayib siyaqqa flagga taba. Ne flag? Nişan alsam hop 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 hop. Buna bitinde flag. Flag здоровый. Zor. Parkta var motor gana. Saat mene 6 artık ayağına yağıcı. Park motor. Mene bunda fontan işleyi. Bu yerde fontan işlemese bunda işlep tura. Sotalar bunda. Kiselerde, taşkılarda, üstürelerde şişek kibitler bunda. Готовый buketler. Kilde al. Bütün satılar. Bunda marşrutlarga oturalar. Ben жүрейim. Нендей район екен де білмеймін. Шундай аккуратный ғана мотор. Райончик. Аккуратный мотор. Кепкалар ищу. Есть кепка с названием Таджикстан? С названием Таджикистан кепки нету. А зачем? У вас Америка, Германия, Франция. Да. Я уже целую неделю ищу кепку. По всему Таджикстану проехал. Кепка Таджикистан нету. А почему нет? Не знаю. Патриоты же должны быть свои кепки. А с другой республики это привезем, да, из-за этого, да? Конечно, я вот езжу, везде привожу. А тут нету. У нас Таджикистан нету. Странно. Білмеймін енді қар 25-ші кебек болғандар бүтін саптырап қараймын. Жүгерге барған көріп. В смысле? Кепка с Таджикистаном. Қайып қарайлар. Сен дурак что ли деп мен ашай қарайлар. Мен жүреймін саяхатта шындай бір малайларыма сөз бердім. Her bir ilden birer kepka paylaşapın deyip. Uzbekistan, Kazakistan kepkalarını aldım. Big motor, big stilli özüne. Вот, қалғандарын түшет тауып болмай. Тажикстан деген кепканы. Білмеймін енді. 25-27 магазин болдым бұғайын. Емірші шотлайдым, аннары таштадым ұшырлауыны. Telefonlar kibetine kirip qaradım, çürmedim indanda, kompüterler kibetine kirip qaradım, beyden belki
Bizden arzanraktır indi deyip. Yok cemaat, ne gajayip. Sanksiyalar arasında bulunduğuna da qaramasdan Rossiyada telefon arzanroq, kompüter arzanroq, planshet arzanroq. Allah, qo'rqinish endi bunda. Maham berib ketirgan bo'ldi. Tojikiston turida g'ala söylemeyim, O'zbekistonda da kirdim. Qozog'istonda bu ishni telefonlar arzanroq. Vatansı var. No, yangi telefonlar тоже qiymatlar deb tuyuldi menga. Şu an acayip bizde Rossiyada hamon предпринимательский жилка бик күчле. Әле нинди бер тау санкция булса да, молодцы булдыралар. Доступный бәягә почти бөтен техниканы саталар. Аптырым Азияда, менә бу Средняя Азияда кышларның тавышы ужас. Машина тавышын баса. Менә бу агачта меңләгән кош. Телефон белән күреп бетереп булмый инде. Ну тавышын ишетәсез. Кәмәт монда кош, өстәле. Тавышлары ужас. Крок ясагач килдим яңадан Пендешәмбе базарына. Монда көндүз бушлык иде, хәзер бүтән җаны арбуз, кавын сатучылар басты. Кеше китерди булаган идем. Юк, монда. Ходым. Сәүдә бара, шабалар, яңа кешеләр килгән. Яңа төркем. Сәүдә пешерәләр, кыздыралар монда. Әле киләләр генә әле. Бахады кичке базар башлана хәзер. Менә сиңа. Ночной базар, Пендешәмбе. Кара күпме кеше. Сколько людей. На каждой ступеньке кемдер бар. Mesela саталар. Мөше халык муеннан. Әле җыела киләләр. Дождевский развлекательный уйбер кабыртып куйганнар. Деташканы карагыз, лампочкалар белән освещать итеп куйганнар. Ночной подсветка. Мен бит торам Хуҗанта түгел, Чкаловскийда һәм шуңа автобус тотырга кирәк. Дуслар, минем бүгенге маҗаралар tamamlanып килә, иртәгә инде Үзбәкстанга чыгарга, тагын икенче мәртәбә возвращение в Узбекистан. Уже границадан башка яктан үтәргә Алла берсә. Менә кичке Чкаловскийның поворотлары, монда мотор, посветкалары бар. Хәзер кайтам гостиницага. Видеоларны монтировать итәргә кирәк. Буны сезгә карарга җиңел. Шун барлыкта да аларны монтаж ясау, кисергә, турайтырга, тегеләйтергә, булайтырга. Кай вакытта бер видео отрывок ясар өчен 1 сәгать жарым килә. Иң авыры ул стабильный интернет табырга. Чөнки һәр бер видео кисәк, ул 3 гигабайт, 4 гигабайт интернетны таләп итә, 5 гигабайт. Минем теге симка аша эшләп булмый аны. Менә мин Бустан дигән гостиницада хостелы бар. Обязательно кирегез, бик яхшы гостиница. 5ле, твердый 5ле бу гостиницага. Вот, шуңа дагы стабильный интернет Wi-Fi кирәк. Стабильный интернет Wi-Fi булмаса, бер нәрсәне закачать итеп булмый. Иң авыры беләсезме нәрсә? Таҗикстанда особенно сизелде инде ул интернет не стабильный. Менә мин куям 5 гигабайтлык видеоны нигә инде YouTube'ка җибәреп. Ул әкренләп кенә бик әкрен эшли, устанавливается дигән, аннар интернет үзелә. Монда Таҗикстанда частый проблема ул. Шул интернет үзелә дигән, аннары установка яңадан башларга кирәк. Шуңа да кайбер видеоларны куер өчен минем вакыт үтә 3-4 5 сәгать һәм мин чыгып йөри алмыйм, үземнең сәяхәтемне дәвам итә алмыйм. Чөнки телефонда минем бөтен монтаж бара. Телефон белән чыгып китеп булмый. Видеоны куеп бетерергә кирәк. Шуңа бик җиңел эш түгел. Вакытны күп ала видеоны ясау. И нәрсә әйтәсем килә, минем төп максат кешеләргә карар өчен видео ясау түгел, бу минем видео дневник. Картайгач 80 яшьлек бабай булгач үзем карыйм мин моны. Инстринда кибет, я обязательно догадайтесь, монда нинди мороженое. Гост, иншалла. Иншалла мороженое Таҗикстанда яраталар. Хотя Үзбекстан, Казакстан
şolu morjin sotkanın bir kurmelim min. Tojikistan incir arabalardan bunda var. Çılnık